Жол бойлап атлый, шират булып керә һәр өйгә. Халкыбызның күркәм гадәтләре дәвам итсен татар илендә. Җиргә яткач ап-ак мамык карлар, кызлар килә, казлар йолкырга. Иртә таңнан мичтә койма пешә, кунак җыйган хуҗа йортында. Кызлары да уңган, казлары да зур савытка мамык кыйла. Җыр сузалар талгын гына кинә, әйтерсең лә алар уенда. Казлар әзер чиста, ялтырап тора, күз тимәсен кызлар кулына. Киянтәгә элеп салмак басып китә алар чишмә буена. Мамыгыннан яшь җилкәнчек кызлар бирнә итеп мендәр тутырыр. Уңган булган кияү табылганча мендәр түр башында утырыр. Сөземез муниципаль районы имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сыңгатуллинга бирелә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Бик шатсызны монда күрергә. Мин инде сүземне озак сөйләмим. Бүген кич белән әле безнең официаль өлешне була. Барыгызны да сәлам, кайнаш сәламнар белән сәламлыйбыз. Мөслим җирлегендә менә бу ике көндә матур иттереп, үзебезнең гореф-гадәтләрне искә төшереп, йолаларыбызны искә төшереп, аралашып, рәхәтләнеп, матур иттереп бәйрәм итәргә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде моннан ниндидер җылылык, көч алып китеп, үзегезнең җирлегегездә дә матур иттереп, үзебезнең булган гореф-гадәтләрне башка буыннарга, күрше тирәләргә күрсәтеп яшәргә, аралашып яшәргә. Кызлар, менә сезгә кызлар, баш аякларын, канатларын кистеп, яхшылап йолкыгыз. Шулай. Әйдәгез кызлар, эшкә тотыныйк. Кызлар, карагыз әле, бик симез ахры, бик авыр күренә кызлары. Пенсияны битәне һәр елны кызлары симез булар. Әйдә тошата торгандыр инде. Кызлар әйдәгез, чынлап булса да авыр булсын. Bizning qatnashchilik җиңүчеләрне Müslimгә җыябыз. Менә безнең 16 регионнан катнаштылар. 10 регионнан эшләр безгә китте. Һәм бүген без бирегә җыелдык. Монда безнең Новосибирскида бар, Удмуртия, Башкортстан, Оренбург, Киров өлкәсе, менә Татарстан, менә безнең регионыбыз монда бирелә.
Hali, Müslümiz David bugün sazı mesigirli. Müslüm Municipal Rayon Başlığı Albert Robertolo Kujin, konkursunu uyuşturuşlar İrek Şakirjanoğlu hem Ravil Zimna Ulandaşabız, hürmetli konaklar türge rahmet ediniz. Şuna göre jinguşlarga şunday bizning kasblarımızda indi baxtni oilani, tatar oilasin şuna göre bu bir ekskluziv bir kimde de hali yok. Şuna göre birinci o'rindan qolgan kishilar bizning shunday baxt tilaymiz degan shunday qarorlar shunday tavsiya bilan birlikda zamanlarda Beren qalasında yaşagandek, bo'lgandek bir ovsha. Kuzlardan bir kununda bu ovda yurganda oyog'in emgatgan qarqos
қызына тап болған. Аушы қосыны пек қызғанған. Үйіне алып қайтып, тәрбиелей башлаған. Көрші күлән михарбанлы аушыдан «Сеңа аушы түгел, табип қына боласын қалған» деп күлгенде. Күннер өте тұрған. Сауыққан қаз аушыны тұра бара көз еткен. Ләкин қышлар ұзып, язлар жеткеш. Көкте қоңғылдашып ұшып барушы туғанларын көріп алған қыр қазы аларға еріп ұшып кеткендей. Бұл хәлне бек ауыр кешірген аушы. Ялғызы қалғанда мұңлана тұрған болған. Қыр қазы иділер шетінде шул. Ялғыз башым миңа шетінлі. Шиллер бұл мұңлы жырны бүтін дүнияға таратқандай. Хатта қыр қазы да достының мұңлы күйін ишетіп алған. Шуннан өзінің барлық туған томашасы білән аушыға ұшып келгендей. Аушы қыр қазларын барлап көрші күләнге таратқандай.
Hayırlı kеш, muhterem konaklar, gaziz millettaşlar. Assalamu alaykum, hürmetli hanımlar hem efendiler, hürmetli işkuarlar, meşiler. Bir-birimizni жылы, keyifli alkışlar bilen selamlaygali. Sizning bilan burulup Ağuşu yemli ık boyunda urnaşkan Müslim jirliginde yeniden kuruşubizga şiksiz şadbız. Elbet kuruşubizning de sebebi nindi? Qos ümesi. Burunғы ata babalarımız bilen tutaştırdı. Tuğan tumaşa qarın kardeşler bilen qopturuşu milli yılabız qos ümesi. Ey qoz ümesi, sabantuy, tuğla ümesi, tuğu ümesi kibik motor hizmet beyramları ul halkımızın motor sıfatların kürsette birüşü. Elbette yine motor görünüşler. Lakin ne kızganış gün görüşümüzde bulgan özgerişler orkasında elgi motor şaralarının bir ölüşü tarih bitlerine köşüp bara. Emin alayok dip etmez yine maizile. Anın zamana özgergen sayın forması gına özgere baradır. Mine eligi bizning qos ümeleri avuldaşlar bilen, tuğan tumaşalar bilen gına olsa bugünkü günde 3-cü bütün Resey qos ümesi beyramındagi qonaqlarga gına көз saluda jite. Mında bit avul gına tugul, mında bütün Resey. Yeşilata gelişen Zülfet hamlekine şuşu mezgilde festivalinin tüp uyuşturuşları bilen de tanıştırıp uzaygalım. 3-cü bütün Rossiya Qoz Ümesi Festivalin gamelge aşırışlar. Bütün Dünya Tatar Kongresi Regionara İctimai Uyuşması. Tataristan Respublikası Müslim Municipal Rayonu. Bütün Dünya Tatar işmekerlerine yardım etu asosiyatsiyasi. Qalfaq Regional Tatar Xatın Qızları İctimai Uyuşması. Tatar Xalq Oshları Koordinatsion Soveti. Güçlü alkışlar. Qos Ümesi Festivalinin da tüp maksatı milletimizin ruhi hem medeni kıymetlerini saklav hem üstürü. Kalendar bayramlarını halkımızga qaytaru, şahsi xo'jaliklarda tradisiyon bulgan kış, qurt urşitini tirgizu. Hazır indi festival konakların selamlağı için sahnege Bütün Dünya Tatar Kongresi Boşkarma Komiteti yetakçisi Deniz Fenisula Shakirovna hem Müslim Municipal Rayonu başlığı Albert Robert ula Hujinni chaqiramiz. Qoz elekten bitinde ol. Bizning abi babaylarını işetken. Birinçiden rizıklı etse, ikinciden жылы minderli, nindidir adiyallı bulgan tuşaklı etken. Şulay bitinde bugün günde de qoz ol bizning rayonda yaşavşı halkının nindidir bir yaşavşı ganaga bulup tura, ol bizni birleştire turgan. Qozni üstüresin eken indi onu ümesiz bir nişekte işkerti bulmayı. Şuna göre qoz ümeleri Allah'a şükür bizde ötüp tura. Endi mine bu şara bizge tağım tapır görüşürge bek zor motor mümkünlükler bire. Haminde benim bek zor rahmet eylesim kile bizning reisimiz Rustam Nurgaliyevichga ol bu bizning başındaki Tatar Kongresi bilen bütün Rossiya bütün dünya Tatar Kongresi bilen bulgan başlangıçını hoplap indi özünün ukaz negizinde her bir rayonda bu yıl indi qoz ümesi şulay ötkerildi hem bizde mine final ülüşü bula. Şulay bitinde benim bek zor rahmetimle eylesim kile bütün dünya Tatar Kongresi'ne Vasil Gayevичga yetkirirsizden çünkü olar mine ekirnep bu aybirning kerakligen, bu aybirning muhimligen indi bütün jirge yetkirdiler, bütün dünya tatarları hazır indi bütün Rossiyamızın bütün ilin pişmaklarında da bu bayramlar öte Surgutga barganiq Sabantuyga, onda bizge tatarlar iter bizni Sabantuyda. Biz de sizge barası bulgaç Mine men qozni sotib oldim da ikini de ko'rshlarni jidim da ular shoqqatib qarab turalar bekkiga chiqib bekki tishib qoz ümasini o'tkardik deb shunday g'ururligi bilan ayttirib bir opa bizga so'yladi men aytam mina bit nishik mana bir boshlang'ich endi u butun Rossiya bo'yicha taralgan endi narsa aytasim kela baringizga da kelganingiz uchun rahmat yiroq yerlardan kelganingiz uchun rahmat bayramlarimiz mana shulay birga ko'mak bo'lib qoz üməsisiman bugünküday beramsiman motor ettirib o'tkarga baringizga bek zo'r rahmat. Haminde mümkün bo'lsa ruxsat etsəgiz, Deniz bəy sizning ruxsatınız bilan
Бик безнең берничә көнлек кенә безнең өчен бик кадерле, без бик хөрмәттә торган Кадер рәисенең юбилее 65 яшьлек юбилее булды. Ул инде безне барыбызны да казны да җылкырга өйрәтә, аның эшен эшкәртергә, канат җыярга да өйрәтә, киемтәгә тагырга да өйрәтте. Бүген ничек иттереп казны Кадер рәис мөмкин булса сезне монда сәхнәгә чакырып тәбрик итегез. Юбилярга болай гына алкышламыйлар иптәшләр. Зур рәхмәт. Данис Фанисович, сүз сезгә. Хәерле кич, бөтен Россия безнең Азмәсе фестивалендә катнашучылар, сүмлеләр, килгән кунаклар. Мин барыгызны да иң беренче чиратта Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шәһразиев Фирдәүс улы исеменнән зур сәламнарны һәм котлауларны җиткерәм. Милләт хәрәкәтендә кайбер чакта бик гади булып тоелган мәсьәләләр дә улы бер агым, улы бер хәрәкәтне барлыкка китерер өчен аны әйтеп бару кирәк. Ни өчен без Казымәсе проектына алындык? Татар конгрессының гомумән ел дәвамында дистәләгән проектлар бар. Халкыбызның төрле катламнарын туплап торабыз. Һәм менә эшмәкәрлек дигән вакытта, һөнәрчелек дигән вакытта, гомумән аерым бер яшәү рәвеше буларак татарның язмышында, халкыбызның йөрәгендә, канында төп йорт, төп нигез мәсьәлә төшенчәсендә дә. Гомумән аның көндәлек тормышта үз-үзеңне тәэмин итү мәсьәләсе дә. Берничә бун хәрәкәтен берләштергән проект буларак та Казымәсен без аерым игътибарга алырга булдык. Ни өчен? Чөнки еш кына Казымәсен менә көянтәләргә аскан безнең каз түшкәләре белән, каз канаты җыры белән генә бәйлиләр. Аның нигезендә, аның төбендә күпкә бик серле һәм хикмәтле төшенчәләр һәм мәсьәләләр бар. Без аны үзебез инандык. Инде менә 3нче ел рәттән без аны оештырабыз. Быел беренче елларны әгәр дә без 200-300гә якын эшне кабул иткән булсак, инде менә 3нче елдан 500гә якын эшне кабул итеп, һәм катнашучыларның яшьләре дә менә безнең биредә беренче рәттә утыручы безнең гүзәл затыбыз инде 90-ын тутыра ала бирсә, җәй көнендә иң өлкәне, иң кичкенәсе 4 яшьлек кыз бала. Менә әлеге жюри әгъзалары, анда жюри әгъзасы булыр өчен бик нык сабырлык кирәк. Чөнки менә без ул шушы сайлау этабында мин үзем катнаштым. Видео материаллар, язмалар аркылы да, гомумән менә безгә җибәргән эшләр аркылы да никадәр татар кешесенә казның һәм бу аерым бер хәрәкәткә әверелгәннең инанып һәм дәлилләп була. Бүгенге әлеге кичәдә дә әлеге видео язмаларны сез үзегез аерым күз алларсыз, карарсыз һәм әйдәгез без бергәләшеп бу эшкә алыйк. Бу милләт мәсьәләсендә вак мәсьәләләр юк. Бу иң беренче чиратта үзебезнең канда, язмышыбызда булган. Инде халык җырларына кергән икән ул каз, димәк ул безнеке. Менә шундый хәрәкәт белән без татар мамык шәленең үзебезнеке икәнлеген раслый алдык. Татар атларының аерым бер сертификация дәрәҗәсендә генетик ягын исбатлап, Фәрит Нәбиуллин биредә без аны үзебезнең атларыбызның татар икәнлеген исбатладык, аерым тукымын булдырдык һәм бүгенге көндә хәтта сабан туйларыбызда һәм гомумән төрле җирлекләрдә оештырыла торган аударыш хәрәкәте барлыкка килде. Үзебезнең татар балыда һәм менә бу һәрбер татар брендын булдыру бүгенге көндә безгә бигрәк тә яшь буын вәкилләренә үзебезнең татар икәнлегебезне горурлану һәм соклану хисләре өчен дә кирәк. Сез күз алдына китерегез, бу бит ул күпме күз нуры. Мин гаҗәпләндем, анда һәрберсенә ярты сагать кирәк. Аларны күреп туймаслык һәм ул зур хезмәт җимеше. Һәм бүгенге көндә әби бабасы белән, бала-чагасы белән шушы сөлгеләрдәме, мендәр тышларындамы, гомумән шигүләрдә менә шигүләр аркылы казны, татар казын дөнья күләм таныту ул әлбәттә безнең татарга гына хас. Һәм аерым пленерга игътибар итәсем килә иде. Без үзебез менә Татарстанның халык рәссамы Мәдәрис
Әфәнде Минхаҗев биредә без беләбез, алар бергәләшеп, аның белән бер рәттән менә безнең халык рәссамнары пленерларда оештырып, менә биредәге күргәзмә татар язмышындагы татар казы. Мин нәрсә әйтәсем килә? Монда бик тирән мәгънәгә ия бу фестиваль. Бу гап-гади генә, кемгәдер вак мәсьәлә булып тоелган мәсьәлә генә түгел. Безгә бүген массакүләм мәгълүмат чаралары аркылы да, менә сезнең аркылы, милли лидерларыбыз аркылы, татар җәмәгатьчелеге аркылы бу үзебезнеке һәм шуның белән бер рәттән тарихи чынбарлыкны чагылдырган милли горурлык чыганагы буларак күрсәтергә кирәк. Һәм үз чиратымында барыбыз исеменнән, оештыручылар исеменнән мин аерым Мөслим муниципаль районы башлыгы Альберт Рович сезгә, сезнең командагызга әйдәгез әле менә шушы алкышлар, аерым рәхмәтләр булып бирешсен. İki gün davamında барлык кунакларыбызны каршы алып, бу эшне оештырып, һәм гомумән аның нигезендә әйдәп баручылары икәнлегезне инде тарихта сез үзегезнең тирән изен калдырдыгыз. Аның да бик хикмәтле сыры бар. Быел март айында бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләрен чинында Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов Миңнеханов тарафыннан безнең тәкъдим белән, бөтен татар халкының тәкъдиме белән күрсәтмә бирелде. Һәрбер районда казымәсе белән уздыру белән бер рәттән яңа ел алды. Biz indi ayırım bazı yargıkalarını iştirakyapız. Hem indi elbette mine bugün netice yasağında da ne için Müslüm Municipal rayonunda. Oşalay Rüstəm Mingəliyev geliştirilgen mesele. Hem siz qazıması görünüşün görgezmede göstergen vakitte mine bu şaranın indi nigizin şunda saklap kaldığız. Hem indi elbette ayrım yasılıkta umumen bütün dünya Tatar Kongresi için, Tatar dünyası için, Tatar ili için Müslüm Municipal rayonu bu ayrım yasılıkta. Bu metodik nigizne hem Tatarның яшәү рәвешен нигезле итеп, саллы рәвештә күрсәтүче аерым бер безнең өчен үрнәк җирлек. Алга таба да менә бу хәрәкәтебез дәвам итсен, бердәм булып, бергә булып, инде үзебезнең Казымәсен дөнья күлем танытык, шуның белән татарны танытык. Рәхмәт сезгә. Амин, шулай булсын. Искиткеч матур теләкләр, җылы сүзләрегез өчен зур рәхмәт сезгә. Көчле алкышлар белән озатыйк әле хөрмәтле җитәкчеләребезне. Шуның белән хөрмәтле кунаклар, милләттәшләр, каз өмәсе башланып китте. Bu ağır işmi, жиңелме, вакмы, әллә иреме, әйбит. Барысы да шушы эшләрне моңга салганнар. Иратлар үз киен киләсә, хатын-кызлар әлеге эш барышында үз җырларын җырлаган. Шундый җырларның берсен хәзер сәхнәбездә күрерсез, ишетерсез. Болгар кызлары. Татар халык җыры шәл бәйләдем. Алкышлап парчалыйк әле үзләрен. Şəlim tügərək tügəl, şəlim tügərək tügəl. Ənə gidirəginəyim, ənə gidirəginəyim, ənə gidirəginəyim, ənə gidirəginəyim. Uşu barıb qaytar edim, uşu barıb qaytar edim. Canım kübələk tügəl, canım kübələk tügəl. Ənə gidirəginəyim, ənə gidirəginəyim, ənə gidirəginəyim, ənə gidirəginəyim. Sular ağa arıqdan da, sular ağa arıqdan da, kızları qarı yarıqdan da, kızları qarı yarıqdan. Ənə gidir
Sikrip teşebbüredim Uyalamanı halıktan da Uyalamanı halıktan Bulgar kızları triyosu. Bulgar kızları. Zor rahmet. Zilfat, mine biz yula deybiz, qoz mesi deybiz, eyyeme. Nersa so'l yula. Mine biz bilgan qoz mesi ul ilgirek nish o'tkarilgan ekan. Ham umuman biz uni hozir durust o'tkaramiz mikansan? Mine sen bu so'rovlar turida o'ylaganing bo'ldimi ekan? Yo, o'ylaganda o'qiganda bor, senga fanniy til bilan anglatib beray kerakmi? Bulsin, endi g'ilmiy til. Masalan, ayrim bir kollektivning yoki bir kishining xo'jalikda jiddiy bir mezgillarda boshqarilgan kollektiv ishi ham ul ish burungidan kelgan nindidir magik so'z yoki jir Tokmaza jir bilan urilib bargan hem şunun üstüne nindidir xoreografik elementlarda üstelgen ayber ol yula deb ataladi. Amina nima deymiz? Şu yulani ko'maklashib boshqargan ish ol nima bo'ladi? Qisqachagina aytganda bizning festivalimiz bunun kadar g'ilmiy tasvir olur deb hiç o'ylamagan edim. Kiradan o'zimizning bayramimiz qisqalarına qo'ydik, ham endi kelasi nominatsiyamizni e'lon etdik hali. Ul ko'plab qo'z asrovchi oila ham fermerlarning to'y qozlarini, tiri ota ham ona qozlarini milliy kiyimga kiyindiruv baygisi. Kimlar o'zgan yil bo'ldi xatirlilar haligi nominatsiyani. Shul xatli ko'ngilli bo'lgan edi, xatirlaysizmi? Ham rahatlanib biz oho olayda bo'lay ekan deb og'iz ochib qarab o'tirgan edik. Mana hozir shul mezgillar kelib jetdi. Ig'tibor ekranga. İhtibar ettin mi? Anda qozlar bilan xo'jalar da chiqqani. Shul xatli bir-birisine o'xshaganlar, aymi? Shunday. Mana endi 3-chi Butun Rossiya qoz masi festivalining ko'plab qoz asrovchi oila ham fermerlarning to'y qozlarini, tiri ota ham ona qozlarini milliy kiyimga kiyindiruv baygisi nominatsiyasini jinguvchilarini bo'laklash uchun sahnaga Butun dunyo Totar kongressining Totar ishmakarlari bilan ishlov bo'ligi yetakchisi Farid Yaskaruli Urazayevni chaqiramiz. Rahibitingiz biriga. Eng qiziqli nominatsiyalarning birisi. Bayram bilan sizni rahibitingiz. Hayırlı gün kardeş milletteşler, kardeşler. Bugün ko'pgina intervyu oldular, jurnalistlar sırlarının işin üstünde.
Нишен муслимдер. Муслим акилгасына урнашкан авыл. Акилгасы үзе 574 километрдан тора. Оренбур, Башкортстан, Татарстан жерлерин сепап узып, Кама елгасына куя. Бу елганың өзүнө 92 инеш келип кушула. Бу 92 инеште миңлеген чишмелер. Биринчиден биз мына бүгүн залда күргөзмөлөрдө чишмелер чыжырасын көрдүк. Бу милләтебездин эң зур байлыгы. Экинчиси, бу елгада Россияда барлығы 4500 татар ауыл бар дейбіз. Шуның 1000 акилгасына сыйынган. Сәле нәрседен кем. Не үшін бабаларыбыз миңлеген татар ауылларын шушы елга куйынына келіп көтеріп баштаганнар. Тағы бір ай бар. Біздің акилгасы шулай сәрле елга екен. Müslim anın en matur jeri. Akilgasının en matur kuyaşlı parkı. Yani elbette onda bir kumgan, bir tırış kalıp yaşıyor. Hem olanın durumlu adetlerini saklar, yüzmünlegen milyonlagan kışkırtlık işitiği de bu milletimizin körken bir sıfatın mertebesini arttırarlar. Шуңа күрә мен барыгызга да рәхмәт әйтәсем килә. Бу проект безнең Сабан туйларыбыз сыман милләтебезгә зур бер бәйрәм булып әйләнеп кайтарды дип уйлыйм. Сабан туйларыбыз безнең җир милкен, җир культын пропагандаласа, бу казымалары безнең су символын, су байлыгын милләтебезгә зур дәүләт итеп кайтарып бирә. Шуңа күрә бәйрәмнәр уңышлы булсын, бәйрәмнәр матур булсын, бәйрәмнәр дәвамлы булсын һәм балаларыбызга, оныкларыбызга савап булып барып ирешсен. Рәхмәт сезгә. Амин. Амин. Фәрид әфәнде, зур рәхмәт. Хәзердә әйдәгез җиңүчеләрне бүләклек. Әлеге номинациядә 3нче урын яулады Хафизова Айсу Фәрид кызы, Саба районы. Көчле алкышлар белән чакырабыз. Сәхнәбез түренә. Яхшы, ул бүген юк икән. Әйе, бүләкне һичшиксез тапшырырбыз. 2нче урын Курбанова Айгөл Әбүзәр кызы, Башкортстан Республикасы. Ай, рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. 2нче урын, иптәшләр. Ут күршеләребез Башкортстан Республикасыннан. Һәм 1нче урын Юсупова Альбина Расих кызы, Азнакай районы. Күпләп каз асраучы гаилә һәм фермерларның туй казларын тере ата һәм ана казларны милли киемгә киендерү бәйгесе номинациясе җиңүчеләренә көчле алкышлар тагы бер тапкыр. Зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, Азат абыз Рикескарович. Сезнең каршыгызда Кабаттан Булгар бию театры җырчылары Ләйсән Сафина, Наил Әнәсов. Кара чәч, кара күз. Биек тауның башларында түлке туынын туздыра, безнең авыл егетләре йоклап көнен уздыра. Кара каш, кара күз, замечательная, ошады күңелләремә ятларга бирү кая. Миләш күлләгәлләр, безнең авыл кызлары пишән чүмәләләр. Кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә ятларга бирү кая. Кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә ятларга бирү кая. Биек тауның башларында үсеп утыра миләш, бик күтәрмә борыныңны, сортыңны белеп сөйләш. Кара каш, кара күз, замечательная,
çetilnaya Uşadı köngüllerime yatlarga bir koya Эх, қара көз, замечательная Ұшады көңіллеріме ятларға беру қоя Неге қаман шайарасың, неге қаман күлесің Сағындым деген боласың, өбем дейсен кетесің Эх, қара көз, замечательная Ұшадың көңіллеріме ятларға беру қоя Эх, қара көз, замечательная Ұшадың көңіллеріме ятларға беру қоя Шын бәхітіні, мәхәбәтіні Қапыламағыз сіз аны Сақылағыз бәхітігізіні Ізләмәгіз яңаны Эх, қара көз, замечательная Ұшадың көңіллеріме ятларға беру қоя Эх, қара көз, замечательная Ұшадың көңіллеріме ятларға беру қоя Эх, қара көз, замечательная Ұшадың көңіллеріме ятларға беру қоя Ұшадың көңіллеріме Ятларға беру қоя Бұлғар бию театры Жыршылар Лейсән Сафина, Наил Әнасов Халық ара конкурслар лауреатлары Біз давам етеміз Мына Айзиле біздің йылаларыбыз білән бір реттен бұрынғыдан келген ырымнар да бар бит әле. Мәсәлән, мәҗүсилек безнең халкыбызның мәҗүсилек шырыннан ук килгән бер күренеш. Элек-электән кеше үлгәннән соң аның җаны кышларга, күбәләкләргә урнаша дип санаганнар бит. Һәм әгәр дә шушы кышлар, күбәләкләр өйгә керсә, бу бәла, каза, начарлыкка юраганнар. Чөнки кешенең җаны бары тик күкләрдә булганда гына тынычлык таба дигән шундый уй булган. Менә күргәнең бардыр, бүгенге көнгә дә сакланып килгән безнең тәрәзә, ишек, капкаларда кыш сүрәтләре бит. Һәм менә ул сүрәтләр шушы сүрәтләр инде йортка керүдән саклаган дип ышану булган. Шушы кышларның күбәләкләрен йортка керүдән саклаган дигән ышану булган. Кызык. Менә кышлар дигәннән минем дә бер ышану турында сөйләп узасым килә. Ул әлбәттә инде безнең оста хатын кызларыбыз чиккән мендәр юрганнар, сөлге тостымаллар. Менә игътибар иткәнегез бардыр, бик күп кенә чигүләрдә еш кына кыш сүрәтен күз алларга мөмкин, әйеме? Менә бу очракта да инде әлеге парлы күгәрченнәр, парлы аккышлар, алар менә яшь парларга тигез, матур, бәхетле тормыш булсын дип бүләк иткәннәр аларны. Һәм Аллаһка шөкер, әлеге йоланы бүген дә булса күзәтергә мөмкин. Менә бүгенге көндә шушыларга өстәлде бит инде пар казлар да. Һәм менә шушы пар казларның өстәлүендә мөслимнең булган, уңган егет кызларның да йогынтысы зур дип әйтәс килә. Һәм шушы фестивалебезнең йогынтысы да бар дип әйтәсем килә. Әлбәттә, Зөлфәт, һәм инде мендәрләр турында сүзебезне башлаганбыз икән. Шарабызның тагын бер гүзәл номинациясының җиңүчеләре белән дә танышып узар вакыт җиткәндер дип уйлыйм. Игътибар экранга. Халкыбыз элегелектән бер-берсенә булышып, күмәкләшеп эшләгән эшләрне, бер-берсенә булышып яшәгәннәр. Күпләп каз сораганнар. Каз өмәсеннән соң бөтенесе бергә җыелып, өмә иттереп, мендәрләр, ястыклар тутырганнар. Менә шул йолалар безнең бүгенге көнгә кадәр сакланып калган.
тутырылган мендәрләргә ятып йоклау таңга сихәт, шифа бирә. Афәрин. Бигрәк матур бит. Әле монда мендәрләргә, әле бит авылда ястык бар иде моның кадәр. Bütün балалар шунда кайтып жуклый торган идек, хәтерегездәме? Иртә белән муен булайтып каладыр иннәннән ул ястыктан. Шул искә төште әле. Шулай итеп, хөрмәтле кунаклар, милләттәшләр, сәхнәгә каз мамыгыннан ястык мендәрләр тутыру һәм матур итеп шигелеш белән тәэмин итү номинациясе җиңүчеләрен котлар өчен Bütün Dünya Tatar Kongresi karşında эшләп килүче региональ Аккалфак татар хатын-кызлары оешмасы рәисе Идрисова Кадрия Рәис кызын чакырабыз. Сезнең көчле алкышлар белән. Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать. Менә без сезнең белән 3нче ел очрашабыз. 3нче ел күзгә күз карап сөйләшәбез. Һәм инде бу каз турындагы фестивальдә бары безнең сүз каз турында. Каз безнең татар халкының тормышында параллель барган кош. Ул безнең яшәешебез һәм тормыш көнкүрешебез. Каз безне ашаткан, финанс яктан тәэмин иткән һәм шул ук вакытта bütün кирәк яракларга без казны куллана алабыз. Шуңа күрә дә каз безнең 4000 елдан артык асраган кушыбыз булып тора. Менә бу фестивальнең да шарты казның менә дәрәҗәсен күтәрү татарлар алдында. Нәрсә дигән сүз дәрәҗәсен күтәрү? Аш су осталыгына каз ите, каз иш бауырлары белән тәэмин итү. Һәм шул вакытта аның җонын кирәкле менә юрган сыруга, мендәр өчен, менә бик күп һәм курткалар хәзер тегә башладылар каз мамыгыннан. Менә шушы эшләргә аның җылылыгын саклау өчен менә шушы фестивальнең ярдәме зур булыр дип уйлыйм. Зур. Мин моны курыкмыйча әйтә алам. Беренче ел белән чагыштырганда бу елда нинди генә безнең менә каздан әзерләнгән, каз продукцияларыннан әзерләнгән нәрсә генә килми хәзер. Гаҗәпләнеп карарлык аны. Әгәр дә монда без карап утырсак 471 эшне, без гаҗәпкә калыр идек. Безнең халык шул кадәр булган ул, шул кадәр уйлап табучан, шул хәтле хисле дә, һәм шул хәтле ярсу да, шул хәтле эшчән дә. Менә шуңа күрә бүген инде без 3нче тапкыр Мөслим җирлегендә шуңа инанып киләбез, шуңа ныклап сөенеп инанып кайтып китәбез. Ә хәзер инде бүләкләнүчләрне көтәбез. Бик теләп, 3нче урын Миназова Рауя Җәмигънур кызы, Актаныш районы. Әлеге номинациянең 3нче урын җиңүчесе якташыгыз. Якташым, ул үзе безнең килә алмады, аның урынына икенчесе чыга безнең. Һәм инде бу укытучы кичкенә генә Шуракай авылында балаларны дәрестә менә шушы эшкә өйрәтә. Сез аны күрдегез? 3 кыз белән алар инде мендәр тутырга өйрәнәләр. Сез аны карап киттегез. Ай, рәхмәт сезгә. Көчле алкышлар. Афәрин. Икенче урын Дәминова Рәзинә Фәнис кызы, Саба районыннан, ул да шулай ук бүген килә алмады, ләкин без аңа һичшиксез бүләген тапшырырбыз. Һәм беренче урын яулаучылар безнең икәү. Губаева Эльвира Кашап кызы, Свердловск өлкәсе, һәм Шәрәфетдинова Гөлшат Мансур кызы, Балташ районы. Рәхим итегез. Губаева Эльвираның аның килен мендәре, Свердловск өлкәсендә килен мендәре дигән төшенчә бар. Ул гаҗәеп икенче төрле. Монда күрмәдек без аны, ВКонтакте шелтәрләрендә күрерсез аны. Афәрин, котлыйбыз сезне һәм менә бу алкышлар сезнең хөрмәткә, җиңүчеләребез хөрмәтенә. Әлеге килен мендәрен күрәсегез килсә, Свердловск өлкәсеннән килен алып кайтырга кирәк инде. Истәлеккә фото. Менә безнең беренче урын алучылар.
Алтын қоллы қызлар. Рахмет сізге. Бик рәхмәт. Без дәвам итәбез һәм хәзер сәхнәгә Салих Сайдашев исемендәге Дәүләт зур концертлар залы солисты, бик күп халыкара һәм бөтен Россия фестивальләре лауреаты Илгиз Мөхәддиновны чакырабыз. Идел буе каеннары җыры белән. Хәерле кич, кадерле милләттәшләр, хәерле кунакларыбыз. Сезгә ялкынлы каенлы сарай безнең Идел буе якларыбыздан. Күпне карасам да карап туймыйм Идел буе каеннарына. Алар җитәкләшеп ялана як, төшәр төсле Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрем, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышларга йөрәк җырларымны яңартам. Мин яратам сезне, кардәшләрем, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышларга йөрәк җырларымны яңартам. Каеннарым җирдә тирбәләве, рәхәт бирә минем күңелгә. Белмим күпме туры килер икән, туган җирем белән йөрергә. Баганалы юлдан күз алмыйча, моңсуланып тора имәннәр. Үсмер имәннәрне йөркәләргә, назлы дилле җилләр килгәннәр. Кояшка таба, таңга таба, яз түренә таба юл алам. Гөлләр арасында үзәннәргә, үләннәргә кереп югалам. Әгәр сездән аерылып еракларга, алып китә калса юлларым, кайын шаулавында ишетирмен туган ярым сөйгән җырларын. Әгәр сездән аерылып еракларга, алып китә калса юлларым, кайын шаулавында ишетирмен туган ярым сөйгән җырларын. Күпме карасам да карап туймыйм Идел буе каеннарына. Алар җитәкләшеп ялана як, төшәр төсле Идел ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрем, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышларга йөрәк җырларымны яңартам. Мин яратам сезне, кардәшләрем, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышларга йөрәк җырларымны яңартам. Йөрәк җырларымны яңартам. Йөрәк җырларымны яңартам. Илгиз Мөхәддинов. Рәхмәт, Илгиз. Бит безнең каз белән бәйле мәкалләребездә бик күп. Мәсәлән, каз артыннан тавык Идел аша очмас. Аңламый калдым, Зөлфәт. Нәрсәдән чыгып син бу мәкаләне әйттең? Әллә инде белемнәрең белән мактанмакчы буласыңмы соң? Юк, мәкалләр бик күп. Мактанудан түгел. Әйдә искә төшерик әле. Менә мәсәлән, әйме? Тагын бер мәкаль. Каз белән үрдәк, үрдәк белән очар. Мактанма, каз. Һөнәрең аз. Әйбәт, син бәбкәсен саклаган ата каз сыман шиметеп алдың хәзер әкрен генә. Афәрин. Бу мәкалләрдә бит шын мәгънәсендә менә шу 4-5 сүздән генә торган мәкалләрдә бит күпме мәгънәсе алынган. Һәм шул мәкалләрдән халыкның нинди икәнен аңларга мөмкин. Менә мәсәлән, татарга сакчылык хасмы? Хас. Кешенең чебешен ашасаң, казыңны бирерсең. Шәп бит. Шәп. Менә тагын берсе. Аерылган каз тупланган каргага җим булыр. Менә аерылганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашарның каз белән бәйле варианты. Әйе. Һәм башкалар. Инде без алар бик күп, халык авыз иҗатын аны барлый башласаң,
бик күп кызыклы мәкаләләргә тукталып Әле без аларны искә төшерербез һәм киләсе номинациягә күчәр алдыннан без тагы бер кат игътибар итегәле экранга видеосюжет карабыз. Әйдә. Шылтырап аққан шешімәге суға демекілген едім шу тезігіне айланып үйге қойтамын деген едім тезігіне айланып үйге қойтамын деген едім Үзгірімін үйге қарадың ек тұттың шейлегімнен шу суларымы төгел ялқынып түгеді ерегімнен Куаз тавышы, кыз сагышы, яңгырый эмеләрдә. Әллә ниләр сөйләр иде, аңлаган бәндәләргә. Бәбкә тавышы, куазлар тавышы, иң беренче балача калып кайта бит. Әнкәемнең бик бәләкәй чакта ук аягыңны асылындырып утырма, куаз тешләр, кроватта сикермә. Тавышланмагыз, казлар утыра дигән сүзләр кулагында һаман да яңгырый кебек. Yılqalar kızlar Alar üçün Kıymak pişer bir ızbada Yigitlerinin gözü düşmüyorsun Yigitlerinin gözü düşmüyorsun Udırmalar Yirgen kızlarga Kaz kanatı kavri kavri Hatlar yazar hayari Kaz kanatı kavri kavri Hatlar yazar hayari Uynama başta gülme geç Bugün yeniye yari Başta gülmegeç Bu dünyanı geliyoruz Kaz ümesi bugün bizde Şavgır kileyimiz Anda kızlar, anda kozlar Rahatlanıp gördüğümüz Kazanda su koynap tıra Yürekler tıra koynap Ret kazlar yolga çığa Atlap baralar joylap Bar köterile kazandan Bar içinde şep kazlar Şarlı kaz yılkılar Şep yigitler, şep kızlar Kim tepi tutkan koluna, kimdir baştan tutungan Aysa appak yın babakны kapşıklarga tutırgan Kazlarımız simiz bulsunlar Giresi yılga da kupre bulsunlar Kaz kanatı kavri buğray İnsan sağ yuvur İnsan sağ aşarga yası
Züleyhat'ta eğitti. Kazının işmayıp oralarga razıdan da ısla kişi yok diye. Kilmeyip kalmasın diye. Bilesiniz tabii. Bu kadar maktav halinden işit kilmeysin. Mene sina şokru kavriye. Birge şokları birgeler şu kadirler birgeler. Birge şokları birgeler şu kadirler birgeler. Kulüne kuşururdu. Züleyhat dibine kildi geldi buluşurgası. Bigeybet. Ay başında suysak kasır bula bula. Ay ahırın tüktük inşallah. İnşallah. Nindi motor video yazma, ha? Kışlar bilan ketik әле. Рахмат. Менә балаларны күргәч, балачак хатирәләре яңарды минем дә. Бүгенге көндә каз шиметкән бала юктыр инде ул. Булса шушы мөслимдә булса гына инде, монда казлар күп. Менә синең каз шиметкәне бармы, юкмы? Бар. Бик куркам мин алардан шуңа. Бармы? Әлбәттә. Алайса, менә мин искә төште, авылда безнең шаршау белән корылган миш башында утыртып куялар ана казны, аны тасың бит анда кергәндә бала бит инде шук вакыт менә шунда кереп шалт лектиреп ала торган иде шушы ана каз. Гел кергән сайын онытыладыр. Шиметкәне бармы каз? Bizim kovikemiz bunda. Kovayı. Biz номинация җиңүчеләрен барлап алыйк. Чынлап та әлеге номинация бик кызыклы номинация. Каз өмәләренә багышланган видеоматериаллар, шигырь һәм җырлар, бию һәм сәхнәләштерелгән композициялар иде. Һәм әлеге җиңүчеләрне бүләкләү өчен сәхнәгә Ак Калфак региональ татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Рәис кызы Идрисованы кабаттан сәхнә бестеренә чакырабыз. Хөрмәтле җәмәгать, бу номинация чыккач, мин сезгә бер-ике генә фикер әйтеп китәсем килә. Менә монда каз өмәләре күрсәтелде безнең. Каз өмәсе. Һәм безгә нәрсә ярый, нәрсә ярамый. Менә бик күп кеше бик күп сораулар була миңа. Нәрсә ул харам җын дип. Нәрсә ул харам җын? Култыгасы, ни өчен харам дип атаганнар? Кулланырга ярамый дигәнне аңлата. Ни өчен кулланырга ярамый? Чөнки казның бүтән җиренә дә су тиеп үтә, ул юын ала, ә култык астына ул су кертә алмый. Менә безнең дә култык астындагы җыннар харам җын кебек, без аны ягабыз. Нәкъ менә бу казның култык астындагы җыны тотарга ярамаган өчен харам дип җын дип атала, һәм ул алына. Бер нинди ястык мендергә дә кертергә ярамый. Казны шалу белән шундук култык астыннан ул җыннар алына, икенче чиләккә салына һәм өйгә дә алып кермичә яндырыла. Монсы бер. Аннары безнең сезнең белән менә берничә тагын фикерне әйтеп китәсем килә. Казлар турында җырлар. Менә без казлар турында җырларны берничә җырны кабат-кабат җырлыйбыз. Ә безнең бу номинациядә казлар турында шигырьләр һәм җырлар. Аллага шөкер, бу елда безнең 22 кешедән, үзешчәннәрдән дә безнең шигырьләр килде. Һәм сез аны күрдегез, Саба егете Айдарның шигырь сөйләвен, ул бүген киләнмәде, авыру сәбәпле киләнмәде. Айдар бик матур итеп 38 яшьлек безнең 4 балалы әти, бик матур шигырь язган, ул менә үзе сөйләп күрсәтте. Һәм 2 кеше безнең бик матур итеп бу бәйгедә җиңеп чыкты. Аның инде кемнәр икәнен хәзер әйтелер, икесе дә Башкортстан якларыннан. Әйдәгез. Ой, монда безнең хөкемдарларыбызга бик авыр булган, чөнки 3нче урын гына 4 кеше яулаган иптәшләр. Әйдәгез, аларны игълан итик әле. 3нче урын Галиева Ландыш Фирдәвес кызы, Яршаллы шәһәре. Ул килә алмады. Шулай ук 3нче урын сез инде әйтеп үттегез. Айдар Шакир улы Хантимиров Саба районыннан. Әлбәттә без аңа шулай ук бүләген тапшырырбыз. Күчәбез киләсе 3нче урынга. Сатаева Фәйрүзә Зилайыр кызы, Башкортстан Республикасы. Рәхим итегез. Башкортстан Республикасы безнең бик актив ак калфаклыбыз. Бик зур рәхмәт аңа.
Һәм шулай ук әйдәгез 3-нче урын Васильева Наталья Борис кызы. Шулай ук Башкортстан Республикасы. Рәхим итегез. Шын күңелдән котлыйбыз сезне. Әлбәттә, бүләгегезне дә кабул итеп алыгыз. Һәм истәлеккә фото. Без күчәбез 2-нче урынга. Актаныш гомуми үсеш бирүче 2-нче номерлы балалар бакчасы муниципаль бюджет мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе җитәкчеләре Минхаҗева Гөләндәм Әхмәт Сафа кызы һәм Вагызова Алиса Фәндәс кызы. Актаныш районы. 2-нче урын. Рәхим итегез. Менә 30лап баланы күрдегез бит. Һәр берсендә киянтә чиләк. Гармоннар егетләрдә. Шундый матур итеп. Алар инде шишмәгә төшәләр. Алар инде төркемгә кергәчендә яулыкларында матур итеп бәйләгәннәр. Менә шушы 2 тәрбияче. Берсе өлкән яшьтәге тәрбияче, берсе яшь тәрбияче. Бик афәрин дип әйтәсе килә аларга. Һәм инде инде үзем чыккач аларга инде калфакны кигереп куябыз, чөнки башкаларга да кигерәнмәдек. Яшьләрчә калфак булабыз. Карагыз малай, калфак кидергәч бөтенләй икенче кешеләр. Яхшы якка 100% үзгәрделәр. Бик рәхмәт котлыйбыз сезне. Шулай ук 2-нче урын Илюза Илнар кызы Галимҗанова Саба районыннан шулай ук килә алмады. Бүләген тапшырырбыз. 1-нче урын. 1-нче урынны яулаучылар шулай ук 2. Гыйзамова Хамдия Гафур кызы Минзәлә районы һәм Нагаева Зифа Вәли кызы Башкортстан Республикасы. Рәхим итегез. 1-нче урынны яулаучы җиңүчеләребез. Менә Хамдия Минзәләдән безнең 4 буын вәкиле белән каз өмәсе күрсәттеләр. 4 буын вәкиле. Хамдиягә бүген 65 яшь. Аның инде 4-нче буыны бар. Һәм һәр берсен, һәр елны каз асрап, күпләп, үрдәк каз асрап, бөтенесе бергәләп, кызлары, малайлары, киленнәре, кодагыйлары, һәм инде хәзер 4-нче буын оныкчыклары да өмәдә 2 оныкчыгы. Алар фильмда безнең бөтенесе бар. Бик зур рәхмәт Хамдия сезгә. Татар халкының милли юласын һәр вакыт менә һәр елны үтәп киләләр. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт менә бүләк. Әйе. Зур рәхмәт. Һәм шулай ук 1-нче урын яулаучы Нагаева Зифа Вәли кызы Башкортстан Республикасы. Көчле алкышлар. Нагаева Зифаны бәлки монда ярты зал белә торгандыр. Ул Татарстанның, Башкортстанның халык артисты. Һәм без аңа бик тә рәхмәтле. Ул һәр җирдә көтеп алынган кунак. Менә безнең шушы фестивальгә былтыр аның белән сөйләшкәндә мин аңа әйттем. Шундый да фестиваль бара безнең. Каз өмәсе фестивале. Менә сине Фәнәви һәр вакыт әйтә, үзе суга үзе ура, үзе төяп җибәрә ди. Ул кем дисәгез, ул Зифа Нагаева булыр диде. Сүзендә яза, көендә яза, җырлап та бирә. Менә бүген нәкъ шуның өчен Зифа ханым биредә. Бик зур рәхмәт, бик матур әниемнең ак казлары дигән җырны иҗат итте ул. Рәхмәт. Көчле алкышлар җиңүчеләребезгә. Зур рәхмәт сезгә иҗатыгыз өчен. Һәм бүләкләрне кабул итеп алыгыз. Истәлеккә фото. Зур рәхмәт. Афәрин. Кадерле рәисне, без сезне бераз гына
Biraz gına tutkарлıyız sahnede. Tutkарлıyıq әле чөнки сезне котларга теләүчеләр бик күп. Шуларның берсен сәхнәгә чакырасы килә. Мөслим кызы бүгенге көндә Чаллыда Ак Калфак оешмасы әгъзасы Тәслия апа. Микрофонга сөйләсәгез әйдә. Hayırlı kеш, hürmetli yaktaşlarım, hürmetli Kadriye Reis'ine bulsun ol op-ak karlar, bulsun ol yumuşak, yabalak yavgan, жерге yatkan mamık kibik op-ak karlar, şunda bulsun bizning Tatar halkının milli yılaları, milli gırıf gadetleri, onlarını balalarına tükmişik, çeşmi jitkirüşü, mene sizning kibik zatlı, ziyalı hanımlar. Men endi bunda әзірленіп келген едім, ләкин қос үмәсі бұлғаштын, Қадырия Райсымда ғафу етігіз мені. Мен сізні бүгін, бүтін дүния татар хатын қызларының жетекшісі боларақ, оппақ, матур, йымшақ, жылылық тарытушы әни қозға білән шағыштырам, шуңа теңлем. Бұл мүбәрәк бәйрәмігіз сіздің құтлы болсын, сізге бары тек исәнлік, саулық, сәлемәтлік тілейм. Ақ қазлар қашан барлыққа келер, қойда өселер, яшыл ширемде жей күні. Шуңа көре де мен сізге мына шушы жейге бұқытымды. Тәслия апа безнең рәссам. Bizning mana gel qarşı alışı, uzatıb yürüyüşü Marina xanımğa. Ezgine, kişkine ile yürüyüşüne başlayıyor. Tәслия ханым bizning bik yaxşı rəssam. İndi biz onlar bilə süykümlü, şurəli beygisindən birgə. Rəhmət sizgə. 20 yıl. Тәслия апа ул birdən bir кеше мындай бит менә сәхнәгә менүчеләр арасында ул теләсә нәрсәгә үзенчә әйтә ала. Мин шулай күрәм, мин рәссам дип. Бик бәхетле кешеләр алар, шулай дип әйтә алган кешеләр. Хәзер әйдәгез сәхнәбез түрендә каршы алыйк. Татарстан Республикасының һәм Башкортстан Республикасының халык артисты Зифа Нагаева. Көчле алкышлар. Hayırlı kеш, muhterem cemaat, hürmetli millettaşlar. Jırlarım taralып yaşagan Tatarstan'a, Quyoshli Boshqirtistondan qo'ynar salom. Şitenlerden urgan yollarda Uya idi qazlarım Bizge jitti, qazlarga da jitti Enkey senin qulun nazları Kökler yorip gülge düşeydi Enkeyimnin oppa qazları Ey qoy dostu idi şul vaqtni Ko'rib ilerishim ibarı Enkeyimni uylarımın Qanatlari aman kalmadı Bebke üstüreller Ok yavlıklı enkey yanında Bir xavifsiz bulgan bebkelerge Hem yinada enkey barında Kökleri yorup gülge düşeydi Enkeyimlik oppa qazları Vaqtni ko'rib ilerishim ibarı Enkeyimni uylarımın Qanatlari aman
яшы тәгәрәпләр төшә. Әнкәй сагынып сөйли казлар белән бергә сагынып сөйли каз үстергән яшьлек еллары. Күкләр ярып күлгә төшә иде. Әнкәемнең аппак казлары. Әй кайтасы иде шул вакытны күреп килер өчен ни бары. Әнкәемне уйларымның канатлары һаман талмады. Күкләр ярып күлгә төшә иде. Әнкәемнең аппак казлары. Әй кайтасы иде шул вакытны күреп килер өчен ни бары. Күкләр ярып күлгә төшә иде. Әнкәемнең аппак казлары. Әй кайтасы иде шул вакытны күреп килер өчен ни бары. Әнкәемне уйларымның канатлары һаман талмады. Канатлары һаман талмады. Канатлары һаман талмады. Канатлары һаман талмады. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Зифа Нагаева. Зур рәхмәт иҗатыгыз өчен. Hürmetli Tataristan, bütün dünya Tatar Kongresi'na biride bulunman, Müslim'de, şunday jirlikte bulunman faydalanıp, yugarılardan yugarı halk beyesi, halk ismin birüge şul kadarlı zor tırışlık, ilham salganları için alkışlar bile gidip, tübençilik bilen başlayıp, gururlukta rahmet eytip gitesip gele dostlar. Millet oratatılıklı gırıp gadetlerimizni bütün dünya Gülemine, kimeline yetiştirip, balkışlatıp birge yaşasa gide. Bugün bigrek de bu jırımını dünyaya getirirge, şul kadarı mina etergiş birgen Kadriye reis kızına zor rahmetler eytip, uluk tantanalı yubileyi bilen kaynar kıtlap, bu şiiri yollarımnığına kıskaça bile gidip gidesim kile. Tatar kızı kile, o kalfakta, tike basıp kile, ak kalfakta. Üzgüne tügel, uyu anın, muğu anın, jırı anın, sözü anın, kılgan gamelleri işi anın, ak kalpaktan, çünkü canı anın fakat aktan. Tuğan jirin siye, ilin siye, dinin halkın siye, anın işin yanıp kiye, köngülü anın fakat. Saftan başka ul bulduralmay çünkü ol bit. Min tatarmın digen maturluktan, güçlü zattan, azat zattan, tatar zattan. Beyran bilen Kadriye reisimle, beyran bilen ruhtaşlar, köngüldeşler, milletteşler. Rahmet çakırığız için. Rahmet katnaşığız için. Rahmet. İşatığız için. Zor rahmet sizге. Матур шигырь юллары бик зур рәхмәт. Шушы урында фестивалебезнең тагын бер күңелле номинация җиңүчеләрен барлап узыйк әле. Ул да булса сәхнәдә каз продукцияләрен яңа дизайн форматта халыкка тәкъдим итү ысуллары һәм үз-үземә
режиссер номинациясы. Әйе, үткән елны капка ишекләрне үзләре ачып күрүче казлар бик күпләрнең хушларын алган иде. Хәтерлисездер, әйеме? Быел исә казларыбыз нәрсә күрсәтер, нәрсә майтарыр микән? Әйдәгез әле бергәләп экранга күз салыйк. Кызлар, барыгызда килде микән? Санашып алыйк әле. Что она там говорит? Это считайся говорит. Почесаться? Yok инде считай. Первая. Икенче. Дүртенче. Өченче. Бешенче. Что-то дұрыс санамадыңыз бадай. Кері санашығыз әлі. Что не понравилось? Заново дай. Первая. Икенче. Дүртенче. Үшенче. Бешенче. Рабиғатты. Нәрсе? Сен бит үшенче басып тұрасың, ник дүртенче дейсің, а? Ник мен өмір бойы дүртенче тұратыр бит басып. Сен дүртенче тұрсаң бірге көш. Егіл мені дайланан инди қадетсің. Яңадан жұтлашығыз. Что они там не могут поделить? Сен перепутали инде, заново дай. Вот ты, Господи, первая. Икенче. Үшенче. Бешенче. Батырлығым білән ғұрланам, жүрегімде сөнмәс ялқын бар. Қайда жүрсем де өз халқымны ұмытпасқа берген антым бар. Биш başında bişmeşi, bişmeşinin biş başı, bişmeşinin biş başına işilmesi miştaşı. Kızlar, barıqızda. Әлеге номинация җиңүчеләрен бүләкләү өчен сәхнәбезгә Татарстанның Мөслим районы касчысы Ирек Хамадишинны чакырабыз. Көчле алкышлар белән Ирек әфәнде, рәхим итегез. Ирек абый узган елда мин сөйләргә яратмыйм дип бик оялып биткән иде ул. Бүген дә шулай ахыр саема. Киләсе елга сөйләрмен дип сез вәгъдә биргән идегез бит узган ел. Опять теге алдан предупреждать мәшегенә. Узган ел без сезнең белән әңгәмә кырган идек. Ничә каз иде әле сезнең хуҗалыкта? Узган ел. Безнең инде узган ел 11,000 ярым каз маточныйстада 11,000 ярым иде. Хәзер быел 13,200. Алкышлар. Безнең чыгарган солган йомыркалар саны 340,000, 270,000 бәпкә чыгардык быел. Күп мәдрәләшен инде бөтен районда калса, бик күп өлешен Россиянең бүтән төбәкләрендә сатабыз. Сезнең бу каз өмәсен оештырганда авыл халкы җитәме? Җитә, без инде монда районда завершающий каз өмәсе үзебезнең авылда да үткәрдек, туганнар җыйналышып, бөтен үзебезнең нәсел туганнарын җыеп, каз өмәсе бәйрәме оештырдык. Бу шиге конкурсына әйтә тукталып китәсем килә инде минем. Бик күп кызларга әйтеп китәм әле, бик күп төбәкләрдән кызлар катнаштылар. Менә бүген мин телефоннан гына таныш идем. Монда килгәчтен инде күреп таныштык. Күпләрегезгә рәхмәт әйтәсем килә. Киләсе номинацияларның, киләсе планнарыбыз бар. Тагын икенче төрле чигүләр буенча инде ансын яңа елдан соң объявлять итәрбез. Шулай ук активный катнашырсыз дип көтеп калам. Амин. Зур рәхмәт, Ирек әфәнде, зур рәхмәт. Инде җиңүчеләребезне бүләклик, Ирек әфәнде. Һәм без күчәбез бүләкләү тантанасына 3нче урын. Юлия Герман кызы Хөсәенова Шупрәле районыннан тик ул кызганыч килә алмады. Бүләген тапшырырбыз. 2нче урын Мизитова Рауза Рауил кызы Пенза өлкәсеннән. Ул да шулай ук бүген юк. Аңа бүләген тапшырырбыз. Әмәнә. Беренче урын Балташ районына китә һәм ул Миннебаева Гөлсем Әдхәм кызы һәм Зияддинова Халисә Куддус кызын биргә чакырабыз. Балташлылар, рәхим итегез. Ярак дип тормаганнар, килгәннәр, рәхмәт сезгә. Афәрин. Балташ бит әле ул Сабага караганда да яраграк. Нишлисең? Менә юк күңелләрне мин үзем Сабаны кыбылгач, ничә кешене укыдыгаймы? Менә Сабадан берсе дә юк. Кайткачтан әйтерсең, ярыймы? Менә шундый матур фестивальне күрми калдыгыз дип.
Аны балташлар әйтә алла берсә. Кайтышлый. Рәхмәт сезгә. Афәрин. Бу безнең иптәшләр Кос продукцияларын яңа дизайн форматта халыкка тәкъдим итү усуллары һәм үз-үземә режиссер номинациясе җиңүчеләре. Беренче урын. Шын күңелдән котлыйбыз сезне һәм әлбәттә. Рәхмәт. Алкышлар белән озатабыз. Алкышлар астында озатабыз. Дуслар, кичә безнең күрке булган Болгар бию театрын кабаттан сәхнәгә чакырабыз. Хәзер алар безгә гади булмаган бер бию күрсәтәчәкләр. Чөнки ул тула һәм ашлык сулу өмәләренең осына таянып ясалган гүзәл күренешләр булыр. Димәк, хәзер без карап үтәрбез тула өмәсеннән шундый бер матур күренеш. Әлеге менә шушы биюле җырлы композицияда безнең җырлый Регина Садыкова. Каршы алыгыз. Халыкара һәм бик күп сонлы конкурс, фестивальләр лауреаты. Şabas şarlı gürli emmelerde küngel aşabas ay hay dostlarım işlerim anlamaysız yüreğimden nige yorsıp dipkenen anlamaysız könlümü teresesin kimden kilip şirtkenem Boyun tikiz erlegeş ay hay dostlarım dost işlerim anlamaysız yüreğimden nige yorsıp dipkenen anlamaysız könlümü teresesin kimden kilip şirtkenin Регина Садыкова. Хәзер сезнең игътибарга ашлык сугу
өмәсеннән күренеш тәкъдим итәбез.
Приют театры. Аферин, менә шулай. Үзебезнең милли йолаларыбызны бию аша матур итеп күрсәтәләр. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт егетләргә. Аферин. Өмәнең иң матур, иң рәхәт өлеше каз өмәсе табыны турында да сөйләшеп алыйк әле. Менә өмәчеләр килешкә хуҗабикә 3 табын әзерли торган булган. 3 табын әзерли. Беренчесе аның кызларга, икенчесе егетләргә, өченчесе бала чагага һәм нәрсәгә әзерләгәннәр дип. Беренчегә, мәсәлән, ул каз, үрдәк итендә пешкән токмачлы аш. Икенчегә казның эш башы, тәпиләре салып пешерелгән бәлеш. Өченчегә каз. Нигә туктап калдың, Зөлфәт? Артык хисләргә бирелдең. Кижит ташыйсы килә башлады. Менә шулай инде ул каз үзе шүлдә булса да, күзе күлдә булыр дигән мәкаль нәкъ менә сиңа туры килә. Нәкъ шулай. Хәзер фестивалебез кысаларына әйләнеп кайтыйк һәм экранга күз салыйк әле. Әйе, чираттагы номинация. Ышаныбыз башлыйбыз. Бисмилла белән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аъузу биллаһи минәш шайтанир-раҗим. Кул халaqу хада Аллаһ самәдә ләм ялда. Ям юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Казарыбыз тәмле булсын. Дусларыбыз, әлеге номинация каздан пешерелгән татар халык ашлары. Һәм әлеге номинацияда җиңүчеләрне билгеләгәндә шундый матур күренешкә тап булдык. Биредә 90 яшьлек иң өлкән катнашучы да бар. 7 яшьлек иң кечкенә катнашучы да бар һәм алар барысы да җиңүчеләр арасында. Җиңүчеләребезне тәбрикләү өчен Чуашстан Республикасыннан крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Лотфуллин Рауил Зиннур улын чакырабыз. Сәхнәбез түренә рәхим итегез. Көчле алкышлар белән Ярак араларны якын итеп килгән хөрмәтле кунагыбыз. Сезгә рәхим итегез. Котлап китегез әле. Хәерле кич. Без Чуашстаннан килгән кешеләр. Безнең фермерское хозяйство. Безнең хозяйство былтыр икенче фестивальдә сөйләгәнем инде. Таяк кабатлап әйтергә туры килә. Былтыр безнең 50 мең батышны стады, быел 65 меңгә меңгердек. Субханалла.
4-нче площадка безнең әле Әрмәт районында, югары мактамада авылда ачып җибәрдек быел. Анда 14 мең ярым каз матышны утырттык. Инкубаторны быел Алла берсе җибәрәбез анда. Ну, үзебез турында әз генә әйтергә була. Без Россиягә тоже күп итеп эшлибез. Татарстанга в том числе. Вот, чыгабыз чит илгә. Әзерәк Азербайҗан белән эшли башладык. Казакстан быел план чыгарга 2нче сезонга Кыргызстанга. Вот шундый зур планнар белән быел катнаштык. Чыгу берек белән все полностью әзерәк оештырга туры килде. Шуны анда, конечно, зур итеп бик күп кеше катнашты. Яшь балаларда и олорак кешеләрдә сүзләрне әйтеп бетерә алмыйм, татарча олорак сүзләргә. Вот. Шуңа күрә бөтенесегә бик зур рәхмәт кирәк кешеләргә. Килмәгән кешеләргә тапшырырсыз безнең информацияләрне в любом случае. Вот. Бәйрәм белән бөтенегезне. Вот. Ну, үзебезне тоже. Рәхмәт, рәхмәт. Уңышлар теләп калабыз һәм әйдәгез җиңүчеләребезне бүләклик. 3нче Бөтен Россия Каз өмәсе фестиваленең иң кечкенә катнашучы дипломы Хантимерова Кадрия Илнар кызы, Мөслим районы. Көчле алкышлар бүләк итик әле үзенә. Менә Кадрия безгә ничек иттереп матур сүзләр яңраталар. Котлыйбыз сине һәм алга таба да сиңа уңышлар телибез. Һәм матур итеп фотога төшеп алыйк. Әйе. Зур рәхмәт. 3нче Бөтен Россия Каз өмәсе фестиваленең иң өлкән катнашучы дипломы белән Минәҗева Нурсина Харис кызы бүләкләнә. Удмуртия Республикасы. Нурсина ханым, котлыйбыз сезне сәхнәгә чакырабыз. Киләсе елда зурлап 90 яшьлек юбилейны үткәрергә язсын. Субханалла. Нурсина апа, рәхмәт. Әле без сезнең белән фотога төшәбез һәм сезне озатмыйбыз сәхнәдә. 3нче урын иясен кабат чакырабыз. Лилия Мария кызы Әфәндиева, Лениногорск районы. Шулай ук 3нче урынга лайык булды Фазлыева Лилия Михайловна, Киров өлкәсе. Кызганычка каршы бүген ул килә алмады. 2нче урын Абдрашитова Әлфия Камил кызы, Оренбург өлкәсе. Әлфия ханым, монда рәхим итегез. Шулай ук 2нче урынга лайык булды безнең Каримова Гүзәл Фат кызы, Яшел Үзән шәһәреннән. Кызганычка каршы ул да бүген килә алмады. Һәм 1нче урын иясен сәхнәбез түренә чакырабыз. Ул да булса Рузалия Ислам кызы Мөхәммәтованы, Новосибирск өлкәсе. Новосибирск, иптәшләр. Субханалла. Зур рәхмәт җиңүчеләребезгә. Көчле алкышлар тагы бер кат. Бик зур рәхмәт. Равил әфәнде сезгә матур теләкләргә, сүзләрегез өчен әйе, сезне озатабыз, ләкин Нурсина апа сезне әле калуыгызны сорыйбыз, чөнки безнең әле тагын бүләк бар сезгә. Менә шул бүләкләрне тапшырыр өчен сәхнәбез түренә ООО Күз генераль директоры Исламов Ринат Тахирулы һәм ООО Айташ ширкәте генераль директоры Зарипов Зөлфәт Әлфәт улын чакырабыз. Рәхим итегез, егетләр. Демәк, безнең иң тәҗрибәле аш-су остасын котлыйбыз. Хәерле кич, якташлар, милләттәшләр.
Мен енді өзім мүслим егіті, көп кіна мүслимдер аны біле. Біз енді әлігі шара мүслимімізде неше регионны бірлештірген шарабыз, милләттәшләребезне җыелган шарабыз мүслимдә узуына бик шат. Һәм бүгенге көндә Нурсин апабызны үзебезнең проект исеменнән, инде ул проект безнең мәчетләр яктыртуына түгел, ул мәчетләр тарихы һәм менә элек безнең инде бабаларыбызның тамгасы куелган булса, башка форматта бүгенге көндә инде безнең QR-код оныкларыгыз шушы QR-код аркылы үткәреп, сезне Татарстаныбыздагы булган мәчетләрнең тарихын 3 телдә укый алачаксыз. Татар теле, гарәп теле, рус телендә. Шуңа күрә менә сезгә безнең яктыккан мәчетләребез белән билгеле булган шамайлны бүләк итәбез һәм кичкенә генә бүләгебез. Көчле алкышлар. Егетләр, зур рәхмәт сезгә. Менә шулай олулаганыгыз өчен Нурсин апаны. Иң тәҗрибәле ашсу остасы безнең Нурсин апабыз. Бик зур рәхмәт. Без исә кичәбезне шулай ук җыр белән дәвам итәбез. Сәхнәбез түрендә кабаттан Болгар кызлары триосы. Алар сезгә Зәңгәр күз дип исемләнгән җыр тәкъдим итерләр. Kızlar gittik birge. Hoppa. Şükür eştiyle Üzengene gel Gümberlik yar etmeyine İzengar kız sizde yok mekanı birer özgesiz Siye bağrım diyorsun İzengar kız sizin teline yok mekanı Evet bu da özgesiz Zengar kız Siye İzengar kız sizde yok mekanı birer özgesiz Siye bağrım diyorsun İzengar kız sizde yok mekanı Siye bağrım diyorsun Болгар кызлары. Алкышларыгыз. Рәхмәт кызлар.
Былғар қызлары. Бек зор рахмат. Һәм алдағы номинацияға көшәбез. Қас қаурые һәм қанатларынан эшләнелгән халық кәсепләре эшләнмәләре. Әйе, 1000 яшәр қаурый канатлардан иҗат ителгән халык эшләнмәләре номинациясе җиңүчеләрен котлау өчен сәхнәгә ООО Агат җитәкчесе Рашид Фәтхелбаян улы Дилмиевны чакырабыз. Башкортстан Республикасы. Рәхим итегез. Hayırlı kеш, hayırlı dostlar. Мен келдім Уфадан. Бұл бек менің үшін не енді неше кетерге болады. Біз Белегейден өскенде, мен өзім Башкирияда өстім. Какая-то ностальгия десем енді. Бізді Балашаққа қайтып келдіңіз ме? Балашаққа қайтып келдім. Қаз бәпкәләрін сақларға жіберәләр иде ме? Біз өстегенде шол қаз бәпкәсі біле бірге құшақлашып йықлап өстік Белекейден шол бүгін қайтып келдім. В свою молодость десем болайын енді. Шының үшін бек зор бейрам, бұл бек не айтасым келе, бұл бек мына біздің өсетірген әлі поколенияға бек пример береміз. Мына ешлер әлі біздің балалар, біздің внуклар бүтін нәрсені қазір көрелер. И с такой надеждой, что біздің әбилердің, бабалардың традиция из поколения в поколение күшіп бара, ол бек ейбәді шол. Шының үшін барығыздың да бейрам біле, бек ейбәд. Бейрам ойыштырылғансыз мұнда зор етіп рахмет ойыштырушыларға, мен мұнда қонаққа шақырғанға. Мен очень довольный, бек рахмет. Рахмат келгеніңіз үшін зор рахмат. Қазір енді бөләкләп алайық біздің жеңушілеріне. Кеңше тұрыңыз, әйе. 3-ші орыннан башлайбыз. Муслим лицейі 6-ші сыйныф қызлары. Рахим етіңіз. Қызлар мұнда ма? Яйса сыйныф жетекшісі 3-ші орын. Муслим лицей 6-ші сыйныф. Сіз оқытушылары. Құтлайбыз сізні. Рахмет сізге. Міне шындай соллы бөлек сізге. Оны. 2-ші орын иелерінде шақырабыз. Бұлда бұлса Сирина Миндахир қызы Шагабиева, Кукмара районы. Рахим етіңіз. Һәм 1-ші орын Бахаова Гүзәлия Яхфар қызы Муслим. Көчлі алқышлар. Зор рахмат сізге. Бию қарайсы келе айзелер. Әйе, бию қарап өтек. Қабаттан сәхнәбіз түріне сіз яратып үлгірген Бұлғар бию театрын шақырайық әлі. Олар бізге қабаттан бір матур көрініш көрсәтірлер. Олда болса келін келе деп атала ол. Қарайық әлі.
Болгар бию театры. Зор рахмат. Әйе, біз дәвам итәбез. Безнең эрга кадәр яшәгән бөек фәлсәфәче Диоген шуны сүзләр әйтеп калдырган. Йорт мал туарын үрчетүче хуҗалар шуны истә тотарга тиеш. Алар әлеге җан ияләренең хезмәтчесе. Ишеткәнең бар идеме бу турыда? Юк, ләкин кызыклы фикер һәм килешергә мөмкин, чөнки йорт казларының моннан 4000 ел элек барлыкка килүен исәпкә тутсак бит. Һәм казларыбыз ничә мең еллар элек бөек дәүләтләр Рим, Мисыр, Тибет кебек дәүләтләрнең аларда зур роль уйнап торганда, шуннан да ул татарлар өчен дә инде шын мәгънәсендә изге жан иясе булып торган. Тагын бер фикер өстәп әйтер идем әле мин. 25 гасыр буена кешелек бит язу әсбабы итеп нәкъ менә кыш каурыен кулланган. Димәк, безнең казларыбыз, кышларыбыз ул бит әле кешелекне билимгә, яңалыкка өндәүче дә. Тагын тарихка кирип киттек. Әйдә без киләсе номинацияга күчик. Бу инде безнең соңгы номинация. Әйдә. Һәм әлеге номинация җиңүчеләре белән танышыр вакыт җитте. Әйе, әлеге номинация ул яңа технологиялар нигезендә эшкәртелгән каз продукциясе бәйгесе җиңүчеләре. Аларны котлау өчен сәхнәгә Мөслим муниципаль районы башлыгы Альберт Роберт улы Хужины чакырабыз. Рәхим итегез. Безнең әлеге номинациядә 3 урын. Ерекше кирәншән әйтеп тимен, мин әзерләнмәгән инде номинациягә. Шунлап та монда шурын теге нәрсә яңаша ниндидер продукция, ул бит инде каздан нәрсә генә эшләп булмый икән, әйме менә кадәр рәсемдә сөйләшеп утырдык без. Нинди генә төрле сыйлар, нинди генә төрле яңа төрле без моңынча күрмәгән әйберләр эшләргә була икән. Тәмле ул сөйли, минем ашыйсы килә башлады. Зөфрәтемне шуңа күрә менә шул номинация белән бүген тәбрик итеп китик. 3нче урын Лутфуллина Рушания Галимҗан кызы, Кайбыш районы. Көчле алкышлар. Котлыйбыз сезне. Бу алкышлар сезгә. Икенче урын Тимергалиева Эльмира Васил кызы, Мөслим районы. Әйе, менә әлеге номинациядагы эшләрне сез экраннардан да күрә аласыз. Карап китегез әле, менә нинди кызыклы әйберләр эшлиләр безнең матур ханымнарыбыз. Икенче урын җиңүчесе сәхнәбез турында. Һәм беренче урын Абзалова Лилия Флюр кызы, Мөслим районы. Рәхим итегез. Зур рәхмәт, уңышлар, барыбызга да уңышлар. Һәм хөрмәтле тамашачылар, киләсе җиңүчеләребезне бүләкләү өчен сәхнәбез түренә кабаттан Данис Фәнис улын чакырыйк әле сезнең көчле алкышлар белән. Данис Фәнис, рәхим итегез. Инде хәзер барыгыз да зарыгып Гран-при иясен котлауны көтәсездер. Гран-прига кадәр менә безнең сынчыбыз һәм рәссамыбыз игътибар иткәнсездер. Программа кысаларында дөньяда бердән-бер аны ул скульптурага бәйле һәрбер кеше үзенчә бәя бирер. Ләкин мин шунысын әйтә алам. Бәхет скверында урнашкан, бәхет символына әверелгән. Тату гаилә, тынычлык, иминлек, пар казлар буларакта. Гомумән бу сынның исемен һәрбер кеше үзенең күңеленә алып кайта. Менә моңа кадәр, бу чарага кадәр сезне барыгыз да менә бәхет скверында урнашкан пар казлар скверы белән, казлар скульптурасы белән танышкан иде. Әйдәгез әле менә аның сынчысын, скульптор, менә идея автор буларак
Ләкин мен сезгә шуны әйтәм, Мәскәү үзенең Кремле белән, Казан үзенең Сөембикәсе белән, Лондон үзенең Биг Бены белән, Париж үзенең менә шушы Эльф манарасы белән аермалы буларак мөслим менә әлеге һәйкәл белән дөнья күләм танылды. Ул монда бердән бер. Ул монда биредә генә Альберт Рович, сез тарихта әлеге сынны куючы район башлыгы булып калачаксыз әле, сез һәм сезнең командагыз. Шуңа күрә мөслимгә әлеге бердән бер сынны карага да җибәрегез милләттәшләребезне. Бөтен дөнья татар конгрессы рәхмәт хаты белән бүләкләнәләр. Әхмәтов Ленар Зәлил улы һәм шулай ук Шихапов Васил Әгъләм улы. Сезне сәхнәбез түренә чакырабыз. Сынчылыбыз һәм рәссамыбыз. Зор рәхмәт, егетләр. Ләкин шул кадәр үз кулына алган глава, мин сораган идем бу скульптураның чын исеме нәрсәсе соң? Мөслим казы диде. Мәйтәм, мөслим генә түгел, ул татар казы. Шуңа күрә гаилә иминлек чыганагы символы буларак та күрсәтәләр. Безнең менә киләсе елга Россия Федерациясе президенты Владимир Владимирович Путинның указы чыкты. Киләсе ел Россиядә гаилә елы дип игълан ителде. Менә шушы елны игълан итүнең нигезендә сезнең дә ролегез әйтеп бетергесез зур мөслимләрнең. Шуның белән дә катлыйбыз. Рәхмәт. Хәзер фестивальнең иң дулкынландыргыч, иң көтеп алынган мизгелләре. Ул да булса Гран-при иясен тәкъдим итү. 3-нче Бөтен Россия Казан Каз өмәсе фестиваленең Гран-при иясе Ирек Индира Хамадишиннар гаиләсе Мөслим. Көчле алкышлар белән аларны сәхнәбез түренә чакырабыз. Хамадишиннар, алар үзләре дә бу турыда белмиләр иде алдан. Бу сер булып сакланып килде. Әйдәгез без шулай эшлик. Әлбәттә, эш кешесе алар барысы да. Ләкин бу гаилә турында аерым әйткәндә, гомумән мөслимдә Каз өмәсен фестивален Бөтен Россия күләмендә уздыруның төп сәбәпчеләре дә аларны билгеләр идек. Һәм үзләренең туган җирлекләренә буын хәрәкәтен саклап, бөтен гаиләсе белән күңелен, җанын, тәнен бирүчеләр алар. Менә әлеге безнең Бөтен Татар конгрессының истәлекле бүләген, әлбәттә, Ирек әфәнде Хамадишинга менә әлеге махсус аның өчен һәм гаиләсе өчен ясалган алтын самаварына, һәм инде әлбәттә Индир ханымга безнең менә әлеге кешете дип атала ул, мондай баш киемен дә тапшырырга рөхсәт итегез, һәм инде әлбәттә дипломны. Әйдәгез менә шулай эшлик. Альберт Рович, сезне чакырып калабыз. Без иртәгә Ирек Шакировичның хуҗалыгына барабыз, карыйбыз, без анда тапшырырбыз тогда. Сез аерым тапшырырсыз. Бу бүләк өчен күңелдән тапшырылды икәнлеген исбатлар өчен мин басып фотога төшәм. Әйдәгез. Ирек Индира Хамадишиннар хөрмәтенә тагын бер кат көчле ялкын алкышлар. Бик зур рәхмәт. Чын күңелдән котлыйбыз. Альберт Рович барыбыз да исеменнән, чын күңелдән Хамадишиннар гаиләсенә чынлыкта да барыгыз да иртәгә ярты көн дәвамында инде ул аларның хуҗалыклары белән, шәнлекләре белән танышачаксыз. Эш кешесе ул һәрвакыт аның тамашада утырырга вакыты юк. Бигрәк тә бу җирлектә булып. Шуңа күрә гафу итәбез ансында, чын күңелдән. Эш кешесен данлыйбыз. Бик зур рәхмәт, Данис Фанисович, матур сүзләрегез, җылы теләкләрегез өчен. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, газиз милләттәшләр, инде Каз өмәсенең шушы номинацияләре кабатланмас һәм алар Алла буйырса әле елдан ел артып торыр. Зур рәхмәт барыгызга да. Менә бүген бик матур сүзләр яңгырады һәм балачак хатирәләре яңарды дип бик күп кеше әйтте бит. Димәк, фестиваль үз максатына ирешкән дигән сүз.
Хыйшиксез, Зөлфәт, һәм инде әлбәттә киләсе елларга да безнең татарның күркәм гореф-гадәтләрен чагылдыручы инде 4нче Бөтен Россия Каз өмәсе фестивалендә очрашулар насыйп булсын, кадерле дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр рәхмәт. Болгар бию театры сезгә туган җирем Татарстан җырын тәкъдим итә. Иң мөһиме Татарстанда очрашырга насыйп булсын. Җырлый Азат Зардинов, Наиля Насып, Лейсан Садна, Регина Садыкова. Нурлар сибеп, матур булып ата бездә таң шикелле якты туган иле, бәхет биргән җире Татарстан. Каягына китеп, кайларга бармадым, сагынып кайттым дилем таңнарын. Күпме жырлар жырлый халкым бүген, туган җирем синең турында. Мин бәхетле сине сөюемне әйтә алсам шушы җырымда. Каягына китеп кайларга бармадым, сагынып кайттым дилем таңнарын.
мөслимләр, хөрмәтле кунакларыбыз, кадерле кунакларыбыз. Бик матур үтә безнең казымәсе, әйме? Шуңа күрә барыгызга да килгән барлык кешегә дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчелегенә. Менә безнең шундый матур йолабызны күтәреп алып, шундый зур республика федераль күләм дәрәҗәгә күтәреп, безне берләштергән өчен. Бердәм булыйк. Шулай булганда халкыбыз яшәр, телебез исән булыр, балаларыбыз безнең гадәтләрне өйрәнеп тәртипле булып үсерләр. Рәхмәт барыгызга да бәйрәм белән. 10 регион арасында мөслимләр 5 урын алдылар һәм Гран-прига да мөслимләр лайык булды. Менә ул лайыклыларны бүген бирегә чакырабыз. Әйдәгез, Ирек Хамадишиннар гаиләсе бу исемгә лайык булды. Әйдәгез. Каз асрап кына түгел, каз асраучылар хәзер күбәйде, Аллага шөкер. Аларның үз нигезләрен, үз туганлык җепләрен берләштереп, шушы җирлеккә туганнарын кайтарып, җыелып иләр салып биреп, нигезләрен һәм туганлык җепләрен ныгытулары, һәм шушы җирлектә 200 туган һәм авылдашларын җыеп каз өмәләре үткәрүе, һәм каз өмәләре үткәргәндә кирәк булган йола гырыф гадәтләрнең үтәлүе, һәм андаларның видеоларында аларның күренүе, һәм шул вакытта ул инде тулы чигелеш белән тәэмин ителгән кушлар сурәтләрен бүгенге көнгә чыгу безгә кертүе, аның өлеше бик зур. Барсы өчен дә бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде Гран-при иясенә безнең самбурда һәм инде Индира ханым безнең Кеттиш дигән калфагыбызга лайык булды. Тагын бер кат рәхмәт сезгә. Менә бусы Индира ханыма кайткач кигерәсез безнең затлы Кеттиш калфагы бу. Моны безнең рәссамыбыз иҗат итә, Луиза дигән рәссамыбыз Рәсәйнең ат казанган рәссамы иҗат итә. Башына үзең кигереп куясың кайткач, монда алып килмәгәч, ярыймы? Бу самавыр менә шушы чынлап та нәсел җепләрен җыйган нигездә һәр вакыт güçләп утырсын. Әле хәзер инде үтүклибез, пешеклибез. Булар нәкъ элеккечә, борынгы замандагыча бер нәрсә тигелмичә үзләре юлкып чыгышлар. Булар барсы да фәриннәр. Инде бәйге булгач бәйге иң әйбәтен сайлыйбыз. Новосибирскидан килгән кызыбыз беренче урынны ала, шулай бит? Афарин. Ikisini de ikinci urunga çıkarabız. İki jurnalist. Bile kızım, ikisi de Kozan'dan. Bile bil. İki jurnalist, ikinci urun alalar. Üçüncü urunlar ikövüzden. Birisi bizden. Yana Şişme rayonundan kildi, ikincimiz kildi. Sabah rayonundan, Kozumesi'nde bulup bitkenler, Allah'a şükür. Hanım, o bizning qaz itlerinden beş parmak pişiriu boyunca birinci o'rin alıp bu beygiga keldi, ya'ni bu festivalga keldi. Qaz yolqi boyunca birinci o'rin aldı, hem qaz ishi olib boyunca da birinci o'rin aldı. Novosibirsklar, afarin. Bugün Rozaliya xonimning tug'an kunida ekan. Mana bit. Rahmat jonim. Aferin. Üçüncü urun Qozdan kelgan madaniy jimg'a, aman da o'zini ishini davom eta ko'rasizmi? Madaniy jimg'ada uzoq yillar korrespondent jurnalist bo'lib ishlagan bizning Suyinbeka xonim Kashapova 3-chi o'rin. Aferin.